Баштарак ул Сабиров белән булган әңгәмә өчен бик гәрләнгән иде. Икенче көнне үк документларын алып авылга кайтып китәргә дә уйлаган иде хәтта. Дөньяны нинди генә үлчәмнәргә салып карасаң да, бер хакыйкать бар. Җанны сатып әдәм булып булмый. Ләкин тора-бара ачуы бераз басылды. Ни генә булса да, бер килгәч бәхетеңне сынап карарга кирәк. Юл башында ук бөгелеп төшәргә ярамый. Аннан соң Сабировның сүзе әллә дөрес, әллә түгел. Бәлки, ул үзенең кара максатына ирешү өчен генә шулай куркытып сөйләгәндер. Шулай үз-үзен юатса да, беренче имтиханнан 4 алып чыккач, күңелендә тагы шик яралды. Югыйсә, бер нәрсә дә белми тормады бит инде. Куйсалар 5лек куярлыклары да бар иде. Баштагы мәлләрендә Нурияның кайфы белән кызыксынып, күңелен күтәрергә тырышып торса да, тәүге имтиханнан үзе бик яхшыга биргәч, артык дәшми башлады. Гөлзилә аңа Сабиров белән булган сөйләшү хакында да әйтмәгән иде. Югыйсә, әллә беткән бер кыз икән бу дип уйламыймы дияр идең? Үз 5лесе белән мактанганга да охшамый. Әллә ничек көтмәгәндә үз-үзенә бикләнде дә куйды Нурия. Ике ахирәт арасыннан ниндидер салкын җил үтте диярсең. Икенче имтиханын да 4легә тапшырды Гөлзилә. Бу инде институтка керү-кермәвеңне кыл өстенә куя торган нәрсә иде. Өченчесендә һич югында, шунысында югарырак билге эләкми икән, конкурстан үтми калуың көн кебек ачык. Аптырады кыз. Аптырамаслык та түгел иде шул. Ничек кенә яхшы җавап бирсә дә, югары билгеле куймыйлар. Сабировның сүзләре хак микән соң әллә? Алай дисәң, Нурия ник гел 5легә бирә? Әнисенең әйтүенә карасаң, бер ярдәм итәр кешеләре дә юк бит аның. Абитуриент тормышы тәүге мәлдә бик күңелле булыр кебек тоелса да, әнә шундый шикләр, төрле уйлар белән аның матурлыгы сүрелә төште. Шәһәр белән танышу, аның гүзәллегенә соклану өчен вакыт та, теләк тә калмады. Тулай торакта да, институтта да танышырга, дуслашырга теләп төрлечә шаян сүз кыстырган шук егетләр исә гайрәтне шигергеч бер тупас җан ияләре булып тоелды. Мондый халәттән үзеңне артык бер бәндә итеп сизүдән күңел авылга тартылды. Авылның назлы кичләре сагындырды, Таһирның ягымлы сүзләре, кайнар карашы, дәртле куены төшләргә кереп, җанны телгәләде. Соңгы имтихан нәтиҗәләрен белергә кергәндә, Гөлзиләнең күңелен сәер бер битарафлык биләп алган иде. Студент була аламы, юкмы, тизрәк котыласы иде бу мәхшәрле шәһәрдән. Тизрәк авылга, Таһир янына кайтасы иде. Әти әнисе ни хәлдәдер икән? Әнисенең карынындагы сабый да үсә төшкәндер инде. Әтисе күкләрнең 7нче катындадыр хәзер. Эх, имтихан нәтиҗәләре язып иленгән исемлеккә күз салу белән бөтен сагышлары, татлы хыяллары юкка чыкты. Күңелдә тик бушлык кына калды. Әйтерсең, кызны башына сугып исәнгерәттеләр дә фани дөнья белән бәйләнешләрен үзәр дәрәҗәгә җиткерделәр. Юк, ни генә булса да, бу кадәресен көтмәгән иде Гөлзилә. Ул моңа тамчы да әзер түгел иде. Үз күзләренә дә үзе ышанмыйча, бармагын исемлек буйлап йөртеп карады. Ләкин дөрес аның исеме тәңгәлендә 2ле. Ул бит 4ледән дә кимен көтмәгән иде. Җавабы тулы да, дөрес тә иде. Нинди гаделсезлек? Сабиров хаклы булган демәк. Шул чак күңеленең кайсыдыр почмагында шайтан кисәве төште. Ә бит Сабиров имтихан нәтиҗәләре билгеле булгач та, бу сүз үз көчендә кала дигән иде. Бәлки, нәрсәсе бар? Максатына һәркем үз мөмкинчелегенә атлый. Гөлзиләнең ярдәм итәр кешесе бармы әллә? Киләсе елга да бәлки шушы ук хәл кабатланыр. Авылга кайткач, бакчы бу намусын саклаган икән, димәсләр. Укырга керелмәгән мискин, диярләр. Әтегеләй ичмасам, белем алырга, профессиональ сәхнәгә басарга тулы мөмкинлегең була. Аннан соң
халык мәхәббәте, дан, дәрәҗә, байлык. Үзенең шундый уйларыннан Гөлзилә мәсхәрәле елмаеп куйды. Әдәм баласының бер ягыннан фәрештә, икенче ягыннан шайтан атлый дигәннәре шулдыр инде күрәсең. Бераздан кыз тәвәккәл адамнар белән кабул итү комиссиясы утырган бүлмәгә юнәлде. Берничә кеше документларын алу өчен чират тора иде. Гөлзилә шулар янына барып басты. Чират килеп җитте генә дигәндә, бүлмәдән Сабиров чыкты. Гөлзиләне күргәч, ул гаҗәпләнепме, каушапмы калгандай тоелды. Базнатсыз гашык кебек бер тын өнсез торды да. Менә шулай Гөлзилә диде. Аның тавышында астыртын тантана ишетергә теләгән иде кыз, әмма Сабировның сүзендә дә, үз-үзен тотышында да чарасызлык һәм үкенүдән башка сыйфат таба алмады. Шул мизгелдә үк артистның моңсу күзләрендә сабыйларча ихлас горурлык очкыннары кабынып китте. Бу кыюлыгың өчен мин хәтта шатмын. Күңелеңне төшермә, барбер бер балкыячаксың син. Сабировның бу сүзләре бәлки ихлас күңелдән булгандыр, әмма Гөлзилә өчен алар стенага сипкән борчактан да арзанрак иде. Бүлмәдә беркем дә юк иде әле. Гөлзилә кирәк-яракларын җыештырып, чемоданын юлга әзерләп йөргәндә, Нурия кайтып керде. Әхирәтенең студент булуын Гөлзилә белә иде инде. Шуңа күрә аны котларга дип кылычларын җәеп каршы алды. Тик Нурия моңа бөтенләй игътибар итмичә, сукыр кеше сыман Гөлзилә яныннан узды да караватына капланды. Бераздан үксеп елап җибәрде. Ни булды, Нурия? Әллә берәр якының вафатмы? Диде Гөлзилә, ни уйларга, ни әйтергә белмичә. Нурия аны әллә ишетте, әллә юк, бөтен тәне белән сулкылдавын белде. Оят, гарлек, хурлык дип берчә мендәрен тукмады, берчә үзенең чәчләрен йолыккалады. Жан ачысы белән әрни. Укырга керәлмәвен белгәч, кешеләр үзеннән көләр, һич югы шаярган атлы булып шиметеп алырлар дип көткән иде Гөлзилә. Әмма андыйлар табылмады. Берәүләр: "Кит әле, малай, синең кебек әзер җырчыны да алмадылармыни?" дип гаҗәпләнсә, икенчеләре: "Блат кирәк шул, кайда да блат" дип күрсенде. Әнисе исә елардай булып кайтып кергән кызны үзенчә юатты. Ходай талантын жәлләмәгәч, белемен генә бирер әле. Кайгырма, балам. Гөлзиләнең уңышсызлыгына ихлас күңелдән сөенгән бердән бер кеше Таһир булды. "Вот әйбәт" дип сабыйларча шатланды ул. "Мин армияга киткәнче авылда торасың. Вот бәхет." Бүтән берәү шулай дисә, кыз әлбәттә авыр кичерер иде. Таһирның бу сүзләренә ул үзе дә ышанды. Чынлап та бәхет инде, бер карасаң. Намус сатып студент булу мөмкинлегеннән баш тартуыңда исәпләсәң, кечкенә батырлык та әле. Тәүдәрәк шулай юанса да, тора-бара үз язмышы хакында ныклабрак уйлый башлады кыз. Сау-сәламәт көеңә өйдә, әткәң-әнкәң җилкәсендә ятып булмый бит инде. Эшкә урнашу хәстәрен күрергә кирәк, һәм ул эш укырга керергә әзерләү өчен дә кулай булырга тиеш бит әле. Әйтик, музыка укытучысы, яки клуб мөдире, художество җитәкчесе, яки тагы шуңа охшаш һөнәр. Әмма мондый эш урыны бер кайчанда буш тормый ул җирендә. Район үзәгенә барырга да булыр иде дә. Тик алай иткәнче, лучше кабат Уфага киткәнен. Таһир белән көн сайын очрашып булмаячак барыбер. Әлбәттә, Гөлзиләне эшкә куучы юк. Әнисенең хәле шундый булганда, зур ярдәмче әле ул монда. Декрет ялына чыккач, әнисе урынына эшләп тору мөмкинлеге дә бар. Бу бик күңелсез, иҗади үсеш өчен бер нәрсә дә бирми торган эш канәгатьләндерми иде кызны. Шулай да вакытны бөтенләй үк әрәмгә үткәрмәс өчен ярап торырлык әле. Хәер, әнисенең ялга киткәнен көтеп тормады ул. Авырлы килеш колонкадан су китереп, идән юып йөрүенең җиңел түгеллеген аңлый лабаса. Гөлзилә өчен бу бер тиенгә дә тормый, эш дип әйтерлеге дә юк. Шуңа күрә монысын да, өйдәге мәшәкатьләрендә кыз үз өстенә алды. Бу чорны болай да бик авыр кичергәнлектән әнисе сөенеп бетәлмәде. Алар ана белән кыз гына түгел, иң якын әхирәтләр кебек тә иде. Таһир белән көн сайын очрашып тордылар. Алда озак аерылу көткәнгәме, бергә үткән бу мизгелләр икеләтә кадерле иде.
Көндүзләрен эшләп арыса да, кич җитүгә бөтен алҗаулары юкка чыгып, тәне җиңеләеп кала иде. Төннәрен йокы аз тиюдә артык комачау итми. Гомернең ниндидер якты һәм җиңелү белмәс илаһи мәле иде бу. Шулай шатлык куанычлар белән көннәрнең ничек үткәне дә сизелмәде. Җәйнең яшел алмалары кызарып пеште дә, өзелеп җиргә төште. Алар артыннан сары кызыл яфраклары коелды. Җилләр назы кырыслана, кояш нурлары сүрәнәя барды. Сары яфраклар белән бергә сагышка күмәчәк мизгел дә көттөрмәде. Көннәрнең берендә Таһирга поездка килде. Бу дөньяда күпме кеше яшәсә, аларның төс бите, холык-фигыле дә шуныңча. Әмма мөхәббәт бер. Өзелеп сөйгән ярыннан аерылуны барысы да диярлек бер төрле кичерә. Таһир белән Гөлзилә өчендә авыр иде бу мизгел. Егет күңелен көтәрме мине сөйгәнем, ятларны пар итмәсме дигән шик килсә, дөньяларның бик үк тыныч булмавы, әле анда, әле монда кайнар нокталар кабынуы кыз җанын игәде. Җитмәсә, армиясында да һәр төрле тәртипсезлек, йырткычлык хөкем сүрәдиләр. Исән генә йөреп кайтсын иде аның сөйгәне. Кабат очрашып, кавышып, бергә яшәргә язсын иде. Таһир хушлашу кичәсен бер көн алдан үткәрде. Дус ишләре җыелып, аңа изге теләкләр теләде, файдалы киңәшләр бирде. Аннан соң җырлашып утырдылар, ишек алдына чыгып, биеп, җилләнеп тә керделәр. Таһир белән Гөлзилә дә алар ыңгаена күңел ачты. Җырлап, биеп, уйнап, көлеп йөрсәләр дә, күзләрендә елмайганда да китми торган моңсулык бар иде. Икенче көнне генә бергә булдылар. Таһирның мотоциклы белән урманнарны әйләнеп чыктылар. Балык тотып су кереп үскән елга буена бардылар. Шулай авыл белән хушлашып, хыялыйлар булып йөри торгач, караңгыда төште. Күз бәйләнгәч, урамнарны әйләнделәр. Сүзләр күбрәк балачак, мәктәп еллары турында барды. Матур хатирәләр искә алынды. Бергә үткән бәхетле мизгелләрне хәтерләделәр. Вәгъдәләр бирешме, Гөлзилә, диде Таһир, ничектер көтмәгәндә. Яратсаң, тугры булырсың, ә яратмасаң? Юк, юк, Таһир, кыз сүзләрен әйтеп бетерә алмады. Иреннәре бергә кушылды. Бу вакытта алар авыл читендәге чишмә буена килеп җиткәннәр иде инде. Аны малтуар таптамаслык итеп койма белән уратып алганнар. Койма эчендә яшел агачлар үсеп тора. Ял итәргә килгән кешеләрне кинәт яуган яңгырлардан, эссе кояштан саклар өчен беседкалар эшләп куелган. Язын җәен парлылар өзелмәсә дә, көз җитүгә монда кеше бик йөрми. Бүген дә берәү дә юк иде. Хәер, таң атып килгәндә кем йөрсен инде? Иртән озакка аерылышасы булмаса, Гөлзилә белән Таһир да бәлки бу вакытка ук калмас иде. Алар бер-берсенә сыенып, талгын гына атлап, беседкаларның берсенә кереп утырдылар. Мин сиңа бер кайчанда хыянат итмәячәкмен, Таһир, дип пышылдады кыз. Җаным, гашыклар назга күмелде. Юк, юк, Таһир, кирәкми, дип үрсәләнеп пышылдады кыз бераздан. Әйләнеп кайт. Юкса, каян белерсең? Таһир киткәч, Гөлзилә җанына урын тапмады. Әйтерсең, аның дөньясына караклар төшкәндә, иң кадерле, иң газиз әйберләрен алып киткәннәр. Бушап калды дөнья. Бергә үткән мизгелләрен хәтерләсә, уйларыннан тиз генә айный алмады. Ә айныгач, кая барганын, нишләргә җыенганын тиз генә исенә төшерәлми җафаланды. Мондый мәлләрендә әнисе сердәш тә, таяныч та була алмады. Аның үз хәле хәл иде. Әле бер, әле икенче җире авыртып җафаланды. Юкка барга кәйфе китте. Кайчагында беркемне дә күрелмәс дәрәҗәгә җитте. Сәбәпсезгә дә нәфрәтләнеп әрнеп йөрде. Әнисе элеккегә караганда да кырыс, шәүшәлек булса да, Гөлзиләнең күңеле кителмәде. Аңлый иде ул. Кыз үз газапларыннан арыныр өчен башы белән эшкә чумды. Бер генә минутын да бушка үткәрмәскә тырышты. Әнисе көйле киленгә әйләнгәнлектән шөгыль табу кыен түгел иде. Йорт эшләре тулысы белән кыз иңенә төште. Акрынлап аерылу яралары уңала, сөйгәненең читтәлегенә
күнегелә башлады. Күзгә күренеп сулуының сәбәбен белгән әхирәтләре дә үлмәгән бит, бетеренмә, исән булса кайтыр әле дип юаттылар. Гөлзилә үзе дә шул сүзләрне кабатлады. Исән имен генә йөрсен инде, дип теләде. Элек бик игътибар иткәне юк иде. Хәзер радио, телевидениедән бирелгән тапшыруларны күзәтә башлады. Әле Алматыда, әле Үзбәкстанда, әле Молдавиядә, әле Таулы Карабахта кан коешлы бәрелешләр булып тора икән. Шулар хакында ишеткән саен йөрәге кысып алды. Авыл урамыннан үтсә дә, ялан кырга чыкса да, чишмә буена барса да, Таһир белән бергә үткән мизгелләр искә төшеп, күңелдәге ярага тоз сипте. Кабат очрашып, шул бәхетле минутлар яңарта алырлармы? Бу сорауга анык кына җавап табуы авыр иде. Әнә бит Уфаның Уфасында да һәр төрле митинглар була башлаган икән. 2-3 ай элек кенә тып-тыныч иде бит. Их, нигә Таһир 1-2 елга гына иртәрәк тумады икән? Инде хезмәт итеп кайтканда булыр иде. Шулай да һәр төрле шик-шөбһәләрен җиңәргә тырышты кыз. Сөйгәне белән кабат очраша алачагына ышанды. Шушы ышаныч аңа көч бирде. Сагышлары ничек кенә әрнемәсен, күңелен ничек кенә агуламасын, Гөлзилә түзде. Ул гына да түгел, әлеге авырлыкны киләчәктә татыр бәхет өчен түләү дип уйлап, үз газапларыннан ниндидер ләззәт тапты. Ләкин аның җанын сагыш кына сызлатмый. Таһир киткәч, авылда яшәүе бөтенләй мәгънәсезгә әверелде. Һәрбер нәрсә сөйгәнен хәтерләтеп, җанын әрнеткәнгә генә түгел. Укуын тамамлап өлгергәнлек аттестаты алган кыз бит инде ул. Һаман үзаллы тормышка аяк басмаган әти-әнисе җилкәсендә ята. Хәер, авылда эш табарга да булыр иде, әмма кызның бер нәрсәгә дә күңеле ятмады. Үз максаты бар иде аның. Кечкенәдән йөрәгенә кереп оялаган әнә шул хыял чакыра иде аны. Шуңа да Гөлзилә үзен вокзалдагы кебек хис итте. Ул үз поездын көтте. Көннәрен, сәгатьләрен, минуты, секундлары белән исәпләп көтә. Тик поезд гына һаман килми. Тәүдә сөенеч, соңрак юаныч китергән тавык чүпләсә дә бетмәслек йорт эшләре дә хәзер мәгънәсез булып күренә башлады. Гөлзилә алардан элекке кебек тәм тапмады гына түгел, бөтенләй күрә алмас дәрәҗәгә җитте. Бөтен авыл тормышы аның өчен юләрлек булып тоелды. Кош-корт, мал-туар. Авыл кешесе үзенең бөтен гомерен фәкать шуларга гына багышлый. Баласы көн үзен аш йөрсә йөри, әмма малын туйдырмый калмый ул. Авыл кешесе үз теләге белән хайван хезмәтчесенә әйләнә. Я шуннан да зуррак юләрлек бармы инде? Гөлзиләнең күңеле ашкына иде. Магнит тасмасыннан агылган җырларны тыңласа да, телевизордан концерт күрсә дә ирексездән, бит мин дә алар кебек, хәтта әйбәтрәк тә җырлый алыр идем, дип уйлый иде. Ул моңа ышана, шушы ышаныч җанына канат куя, канатлар күккә әйди иде. Авыл тормышы үзенең бетмәс-төкәнмәс мәгънәсез эшләре белән хыял канатларына таш аса иде. Гыйльман белән булган бер хәлдән соң авылдан китү теләге Гөлзиләнең бөтен булмышын яулап алды. Ул көнне клубка артистлар килгән иде. Гөлзилә ашкынып, дулкынланып барса да, концерт күңеленә охшамады, артист дигәннәренең сәләте чамалы иде. Менә шулар йөри дә бит инде кеше алдап. Гөлзилә бер үзе дә алардан юньлерәк концерт бирә алыр иде. Кыз шулай үртәлеп утырды да, ахыргача түзәлмәде, кайтырга чыкты. Төн караңгы иде. Ярты юлга җиткәч, артыннан кемнеңдер атлавын абайлап, адымын тизләтте. Теге кеше дә калышмады. Тиздән ул Гөлзиләнең биленнән кучаклап ук алды. "Тыпырчынма, Гөлзилә", диде ул, астыртын тантана белән. "Безгә беркем дә кылмашауламый. Төн нинди уңайлы". Гыйльман кызның нәфрәте чиксез иде. "Дүрт аяклап йөргәнеңне оныттыңмы әллә?" "Нәрсә?" Гыйльман кинәт кызның ике кулын эләктереп артка кайырды. Гөлзилә тигезлеген югалтып шалкан китте. Гыйльман аны егылмаслык та, аягында да басмаслык халәттә тотып калды һәм битләреннән үбәргә кереште. Гөлзилә авыртудан, гәрлектән ыңгыраша чәбәләнде, әмма ул чарасыз иде.
Тешләргә чамалавын сизеп, Гыйльман кызның кулын ныграк каерды. Син курыкма, дип ысылдады ул. Ничек рәхәт икәнен беләсең бит? Әллә белмисеңме? Хәер, малакасың тимәгәндер әле. Менә ул чагында сиңа бөкө инде. Гыйльман кызның муенына кадалды. Бераздан туктап, яна телгә килде. Иртәгә муеның тулы чәчәк булачак. Я, ничек? Тегесе? Юк, анысына бүген тимим, курыкма. Вакыт бар. 2 ел эчендә беләсеңме ничек шомарачак? Гыйльман сыңар кулы белән кызның итәк астына үрелде. Үз сүзләренә үзе мавыгып, ул бер каршылыксыз калган Гөлзиләнең ни уйлаганын сизмәде. Ул тантана итә иде. Кызның бер кулы назлы итеп муеныннан кочаклап алды. Гыйльман моны көтмәгән иде. Аның өчен бу көтелмәгән зур җиңү иде. Гөлзилә йомшак бите яңагына терәлүенә, кайнар сулышы колак яфракларына ләззәт өрүгә, икенче кулын ышкындырып, кызны кысып кочаклады. Җилкәләре, аркалары буйлап шушкан иркә бармаклар аның канын кайнатты. Ләкин Гыйльман жан ачысы белән кычкырып җибәрде. Аның ләззәт көтеп тыпырчынган әгъзасын гүя яшен сукты. Гөлзиләнең нәфрәте шул тиклем ачы иде, ул бер суы белән генә канәгатьләнмәде. Бөтен көченә тезенә туплап тагын өстәде. Гыйльман авыртуга чыдамый бөгәрләнгәч, кыз йөгермәкче булган иде дә, яна Таһирның сүзләре искә төште. Иң мөһиме, тыныч бул. Үз үзеңне саклар өчен берничә алым белүдә җитә. Артык зур көч тә кирәкми. Бары тик бер генә нәрсә мөһим, тынычлык. Гөлзилә тыныч иде. Тәүге мәлдә коелып төшсә дә, иң хәлиткеч мизгелдә ярдәмгә килгән сөйгәненең сүзләре аңа канат куйды, дошман тырнагыннан котылдырды. Ул курыкмый да, артык дулкынланмый да иде. Әмма нәфрәте, үче зур иде аның. Шуңа да Гыйльман яныннан китәргә ашыкмады. Үкчәсе белән аяк йөзенә типте. Әле генә Гөлзиләнең язмышына хуҗа булырга маташкан бәндә мескен аваз салып җиргә ауды. Бары тик шуннан соң гына ары атлады кыз. Әмма адым сайын аның тынычлыгы югалып барды. Күңелендә әрнүле дулкынлар дулады. Йөрәге ярсып типте. Бераздан бөтен тәнен калтырану алды. Буыннары йомшарды. Ул көч хәл белән генә капкадан үтте. Көч хәл белән веранда ишегенә җитте. Әмма ары үтә алмады. Ишеккә капланды да ярсып елап җибәрде. Гыйльманның бәйләнүләре шуның белән бетәр төсле иде. Ләкин әлеге хәл бөтенләй көтелмәгән юнәлеш алды. Мәсхәрәгә калу Гыйльманны оялтмады гына түгел, әрсез һәм куркыныч йырткычка әйләндерде. Гөлзилә идарә идәнен юып кайтып килә иде. Үз урамына илткән тыкрыкка кереп бераз атлау белән аны җигүле ат куып җитте. Гөлзилә ни булганында абайламай калды. 2 адәм аны арбага күтәреп салдылар да авызына чүпрәк тыгып куйдылар. Ансат кына котылырмын дидеңме? Гыйльман кызның өстенә менеп утырды. Белгәндәй, көн бетте сиңа. Бу хазина бөтен авылга җитәрлек әле, дип кызның бот арасына чәбәкәләде иптәше. Я ничек? Икенең берсе. Гыйльман чыбыркы сабы белән Гөлзиләнең борынын кагылды. Я минеке буласың, я чиратка салабыз. Уйла. Гөлзилә бу сүзләрнең мәгънәсенә төшенеп тә бетмәде. Аны җиргә ыргыттылар. Күз алдында ут шарлары биешеп алды. Кыз хушын җыеп торып басканда, тыкрыкта берәү дә юк иде инде. Көпә көндез бит. Көпә көндез, дип сулкылдады ул. Һәм үзенең никадәр ялгыз, никадәр яклаучысыз икәнен тоюдан җаны әрнәде. Көннәре тамукка әйләнде Гөлзиләнең. Авылда яшәү чыдап булмаслык бер җәза сыман күренде. Ләкин ничек кенә теләсә дә ул әлегә китә алмый иде. Әгәр китсә, ул үзен хыянатчы итеп сизәчәк һәм гомере буена үкенеп, әрнеп яшәячәк иде. Гөлзилә авылдан китсә, бөтен эш әнисенә өелеп калачак. Фәүзиянең хәле көннән-көн авырая. Дөнья мәшәкатьләре белән шөгыльләнерлеге юк иде. Ул инде үзе дә сабый бала сыман тәрбиягә мохтаҗ иде.
Шуңа күрә Гөлзиләнең әтисе ерак командировкалардан баш тартып килде дә, хатынының хәле аламалана башлагач, бөтенләй эшен ташлады. Гаиләдәге мәшәкать Гөлзилә иңеннән бераз төшкәндәй булды. Әмма моның белән генә беркемнең дә күңеле тынычланмады. Озак көтеп алынган сабыйның дөньяга килү шатлыгы гына шик-шөбһәләрне таратып, газап борчуларны оныттырачак иде. Менә шундый хәлиткеч мизгелдә Гөлзилә әти-әнисен берничек тә ташлап китә алмады. Бала туып, әнисенең хәле арулана башлаганчы көтәргә бурычлы иде кыз. Кадерле дусларым, бүген Марат Кабировның «Мөхәббәттән җырлар кала» дигән әсәренең 6нчы бүлеген укыдым. Иртәгә тап шушы вакытта 7нче бүлеген көтеп калыгыз. Хәерле сәгатьләр теләп калам сезгә.